Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Татарстанның халык артисты Рима Ибрахимова сәнгать өлкәсендә үз урынын һәм үз тамашачысын тапкан җырчы. Аның моңлы тавышы йомшак яңгырау белән шундук үзенә әсир итә. Бүгенге тапшыруыбызда танылган җырчы үзенең иҗат һәм тормыш юлы турында сөйләр. Җырчы кай вакыт бәхетле була. Аның тамашачысы, аның репертуары һәм аның өчен махсус җырлар иҗат итүче композиторлар булса. Татарстанның халык артисты Рима Ибрахимованың чын мәгънәсендә бәхетле җырчы дип әйтеп була. Сәхнәдәге беренче адымнарыннан халык аны үз итә. Иҗат дәврендә төрле жанрдагы җырлардан торган саллы репертуар туплый. Һәм инде озак еллар татар композиторларының яраткан башкаручысы була ул. Бихисап җырчылар арасында аерылып торган үзенең әһәңе белән, үзенең җырлары белән, үзенең репертуары белән менә шушындай шәхес, чөнки аның репертуарында без халык җырларында бик яратып тыңлыйбыз. Аның репертуарындагы без профессионал композиторларыбызның җырларында бик яратып тыңлыйбыз. Аның җиткергән җырлары, алар һәр вакытта да халыкның күңеленә кереп калдылар. Шулык сары-сары гәрәбә, шулык сары чәчәк ата көнбагыш, шулык сәхтиян читек. Җырларга уңай булмаган Алмаз абый Мөнасыйповның әсәрләрендә халыкка җиткерә белде ул. Шулык Шамил Шәрифуллинның да яңа әсәрләре алай гына да түгел. Әйтик, шулык Нәҗип Ихановның, шул Заһид Хәбибуллинның, Фасил абый Әхмәтовның, бу күп баларны бихисап санап китсәң, бу безнең нәкъ менә татар җыр сәнгатенең үсешенә бик зур өлеш керткән композиторлар һәм аларның һәрберсе диярлек Рима ханым Ибрахимованың репертуарында. Шулык Рөстәм Яхин әсәрләре. Рөстәм абый белән кара-каршы яшидек. Ул җырлар язада Рим киреп чыгар миңа дип мин шакырады, киреп Рөстәм абыйның җырларында карап тыңлап, бик рәхәтләнеп Рөстәм абыйның җырларын инде Ходай үзе кушкан. Менә аның теге Ки Козар дигән җырында мен аны сәхнәдән беренче җырлама билгеле. Аны пластинкага яздылар. Пластинка Рөстәм абыйның пластинкасын чыгарганда ул әйтте, әйдә шушы җырны син җырла әле дип. Мен шул җырны шунда җырладым беренче. Аннан соң инде соңрак инде рәхәтләнеп үзем җырлый башладым. Төрке менәре белән гел бергә казлар китә, ә без якын дуслар сагынышып килдек күрешергә. Өлкән буын җырчысы дип әйтсәк, шулай әйтергә яраса, аны өлге итеп тотарга була. Кешелеклек сыйфатлары буенча җырчы буларак, остаз буларак, һәм сәхнәдә эшли белү манерлары белән ул өлге. Алар өлгеләр күп түгел. Рима Ибрахимова башкаручылар арасында сирәк булган бер сыйфатка ия. Ул нота җырламый. Халык киләрендәге әһәннәрне, җырның тирән эчтәлеген тышкы хәрәкәтләр белән аңлатмый. Һәр бер җырны
йөрәгеннән уздырып, яраткан тамашачысына җиткерергә тырыша. Кичкенәдән җырлап үскән Балтач ягы кызы зур сәхнәләр, алкышларга күмелгән җырчы тормышы турында бөтенләй хыялланды. Язмыш аңа үзе юл күрсәтә. Каядыр барып, артист булырбыз дигән уй юк иде. Әмма ләкин мин бөтен җирдә җырлап йөри идем. Суга барганда да җырлыйм, кайтканда да җырлыйм, бәрәңгедә, бакчада эшләгәндә дә. Шуңа күрә гел ишетеп торалар инде су буена төшкәндә дә, суга дип төшкәндә кеше менә эй матур җырлыйсың да инде дип шундый сүзләр дә әйттеләр иде. Аннан соң инде билгеле теге мәктәптә элек смотр концертлар үткәрелә иде. Алар инде минсез үтми иде берсе дә. Шуннан соң инде бетте укулар. Biz инде уйлап икенче кая барырга дип әти белән киңәшеп, әти инде кызым теге артистлык турында сүз юк. Ничектер университетка мин университетка керәм, тарих бүлегенә дип, мәктәптә мин бик әйбәт укыдым. Шуңа күрә кая барсаң да кереп булган булдыр иде. Әмма инде тарих бүлегенә ничектер бик кызыксынып инде әле теге сугыш вакытларында өйрәнеп инде үзенә күрә минем әти военный, ул сугышның ахырына кадәр булып, майор званиесе белән армиядан киткән кеше. Мин инде бар документларны биреп, үзем экзаменга кереп, экзаменны 5-кә биреп, тарихтан шулай бик канатланып аула кайтып киткәнем. Икенче экзаменга килгәндә минем документларым берсе дә юк иде. Кая киткәннәр, ничек югалганнар, документларны эзләп таба алмадылар. Нишләргә инде дигән уйлар белән йөргәндә, дус кызы аңа бер игъланга игътибар итәргә киңәш бирә. Анда исә Мәскәүгә эстрада студиясына талантлы татар яшьләрен җыю турында язылган икән. Бәхетен сынап, Рима филармониягә юл тота һәм курсларны оештыручы танылган сәнгать эшлеклесе Мәхмүд Нигъмәҗанов алдында имтихан уза. Шуннан соң инде Мәхмүд Нигъмәҗанов кереп, инде мин аның кем икәнен белмим бит инде. Син кем дип сорады инде, ничек, нәрсә? Мин әйтәм, менә шулай, шуннан килдем. Инде ул арада әйдә кереп җырлап кара әле дип, ул миңа Алмаз Насиповның «Кояшларың белән килсин миңа». Инде ул җырны ишеткән бар, җырлаган юк. Ничектер менә шул җырны өйрәнеп кил дип әйтте дә ул. Мин ул җырны өйрәнеп килдем, чыгып җырладым. Шулай итеп, 500 кешедән сайлап алынган 14 талант иясе арасында Рима Ибраһимова да була. Мәскәүдә 2 еллык курсларны тәмамлаган артистлар Татар филармониясына кайтып, аның һәм республиканың иҗади тормышына яңа бер сулыш өрәләр. Бигрәк тә яшьләр кергәч инде анда Клара Хәйретдинова, анда Рәбига Сибгатуллина, анда Зиннур Нурмөхәммәтов, мин, тагын биючеләр, анда Эльба Закирова, Виктор Шарафетдинов пантомима белән сөйләүчеләр, анда без бөтенбез бер группа булып эшли дә башладык. Biz яшьләр бригадасы белән үзебезнең филармониядә безгә яңадан группа оештырдылар. Элекке артистлар әзрәк көнләшеп тә карадылар, чөнки безгә костюмнар да тектеләр, безгә аппаратура да бирделәр. Аннан соң инде без бер группада җиргәч, Зинур, Рима, мин безгә тәкъдим иттеләр дуэт җырларга. Biz баңа бик синеп ризалаштык. Дуэт белән ул яңалык иде. Безнең татар сәхнәсендә дуэт хатын-кызлар алай юк иде бугай. Икебез дә яшь, матур, чак. Әлбәттә, кызык бит, 2 тавышка, ул бик кызык иде. Шуңа күрә безне бик җылы каршы алалар. Афиша өчен гастрольләргә китәр алдыннан, менә бу
икебезнең өстебездә дә шушындый Мәскәүдә тектергән костюмнар иде, менә бу костюмнар. Менә нидә дишкә яшь булганбыз, дуэт өчен махсус безгә афиша ясадылар. Без үзебезне шушы эстрададан килеп үзебезне калдырдык. Рима эстрадада үзенең бөтен тормышын багышлады. Минем дә хәзер белән хайран матур яшькә җитте. Мин эстраданы ташлап укырга китеп консерваториягә. Мин опера җырчысы булдым. Ләкин безнең арабыз бергә укыган дусларыбыз бер кайчан да без аерышмадык. Филармониядә эшләгән еллар Рима ханымның күңел сандыгында җылы хатирәләр булып саклана. Бу инде Металлургск шәһәре металлургия комбинаты эшчеләреннән, менә алар хәтта язып та биргәннәр үзебезнең коллектив исеменнән дип Рима Ибраһимовага бүләк ителгән шундый каска. Алар шул эшчеләр алдында концерт куйганнар һәм инде менә шундый истәлекле бүләк ясаганнар. Җырчының бит инде җырлары язмаларда дәвам итә, тамашачыга барып ирешә. Иң беренче вакытта пластинкалар ул әлбәттә. Аның бездә менә шундый уйлану исемле пластинкасы, анда 11 җыры тупланган. Гомерлеккә яр итеп сайланган тормыш иптәше Равил Таишевны Рима Мәскәүдә очрата. Ул тормыш иптәше белән танышу аерым бер кызык хәл. Менә ул студияда безнең укыйлар бит төрле җирдән программалар куеп, концерт программалар эшләргә киләләр. Анда Якутиядан да килделәр, анда Омскидан килделәр, менә Амичина Эстради дигән группа. Алар инде берничә тапкыр куйган булганнар. Шушы Амичина Эстради дигән группада Равил Таишев бар иде. Равил Таишевка килгәндә инде ул Украинада торган, сугыш вакытында да шунда ничектер шул вакытта туып торган шул Украинада һәм Киевка барып цирковой училищега кирип, шунда белем алып, менә язмыш ташлаган инде аны циркта да эшләгән ул, аннан соң инде шушы Амичина Эстради группасына килеп, шунда урнашкан инде. Урнашып килде дә бу, монда татарлар, аның татарлыгы уянды бугай. Бик кызыксынып инде гел безнең белән аралашып, гел безнең белән сөйләшеп, татарча белми. Шулай итеп аралаша башладык. Ям өстенә ям өстәп, дөньяга улары Фәрид һәм кызлары Ләйсән туалар. Иҗади тормышта гөрләп бара, гастрольләрдә гастроль, көтеп алган тамашачы. Тормыш җайланды дигән вакытта гына Риманың бер канаты сына. Равил мәңгелеккә бакый дөньяга китеп бара. Равил абый бик иртә китеп барды аның тормыш иптәше. Ул оригинал жанрда цирковой номерлар белән сәхнәдә без аның белән бергә эшләдек. Бик әйбәт кеше иде. Ул Риманы шиксез ярата иде. Ул шундый мәхәббәт белән яшәде. Риманың ни өчен җырларын чиста? Чөнки ул мәхәббәттә яшәгәндә туды. Ул җырлар. Иҗаты да шуңа күрә мәхәббәт белән сугарылган иде. Синнән башка үлеп китәрмен дә, дөрләп януымнан туктармын. Сиңа дигән иң кадерле сүзне әйтми калырмын дип куркам мин. Көннәрнең берсендә һөнәр нечкәлекләренә Риманы төшендергән укытучысы, танылган җырчы Рәхилә Мифтахова аңа укытып карарга тәкъдим ясый. Бүгенге көндә Рима Мөбарәк кызы Ибраһимова
тупланган иҗади мәктәбе белән булачак профессиональ җырчылар белән уртаклаша. Казан мәдәният һәм сәнгать университеты доценты укучылары арасында Айгөл Сагынбаева, Сөмбел Билалова, Әнҗи Шаймурзина, Илвина, Данир Сабиров һәм башка бик күп танылган җырчылар бар. Бик каты теге кеше түгел. Аңлатырга тырышам, әйбәтләп барып җитсен дибрәк. Чөнки сәхнәдә эшлисе килгән кеше, әгәр әйбәт белем алмаса, ул теге менә сәхнәгә чыганда шаккаттырам дип, шаккаттырның серләре бар бит әле. Ул серләрне белергә кирәк, өйрәнергә кирәк. Әни безнең бик чиста күңелле, гади кеше, аны бөтен студентлар да бик ярата. Ул безнең җирдә укыта да әле. Вакыты да юк диярлек, шуңа күрә бик шундай булышчан. Студентлар да бик нык ярата. Әнине Рима Ибрагимова, Рима Мубараковна дип кенә торалар, шуңа күрә шулай гомергә булсын, хөрмәт итсеннәр, яратсыннар. Бүгенге көндә Рима Ибрахимовна җиң сызганып эшли дисәк тә, бер дә ялгыш булмас. Укыту белән бергә иҗади тормышын балалары, ыныклары белән дәвам итә. Беренче тапкыр концертларны бик куркып кына чыккан идек, бик әйбәт, бик матур булып чыкты. Шуннан инде туктале, тагын да әйбәтрәк, тагын да өстәп нәрсәләрдер. Чын концерт ясык дип уйлап, менә шундай концертны хәзер эшләп йөрибез. Кичкенә вакытта әни белән концертлар, җәй көне инде минем буш вакыт булганда, садикта йөргәндә, мәктәптә име, каникулларда алар белән концертларга йөридем. Һәм менә шуңа мин шат, менә ул хәзер безнең белән һәм безнең балалар белән шундый менә бер программа ясап, шул йөргәненә бик шатмын. Шул ниндидер династия барлыкка килдеме инде. Татар хатын-кызларына хас нәзакәтлелек, итагатьлелек, эчке тәрбия кебек сыйфатларны табигать аңа мул биргән. Шуның өстенә күңелне әсир итәрлек кабатланмас тавыш белән тыйнак моң да өстәлгәч, җырчының уңышка илтүче серләре ачыклана. Һәр эштән нәтиҗә ясап яшәргә өйрәнергә кирәк. Барлык кешегә мин бәхет кенә телим. Сәламәт, сау сәламәт булыйк. Сау сәламәт булып, әле рәхәтләнеп, гөрүләшеп, балалар белән бергәләп яшәргә ярсын. Бүгенгә менә шулар. Мин Әлзә Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.